Аннарға кірген идім, тек баланар жиып тішерге. Келіп шығып таныш аланыма, ойларымда қайттым өткенге. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар төшләгән. Шушы алан кавыштырган иде, искә төште тәүге үткәннәр. Иң беренче туган сөюләрдән, җиргә сыймый очтык күкләргә. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар төшләгән. Бәхетемне үзем ышырдым шул, әйтә алмадым калы дип киткәндә. Яңарттың бит аланы яраларны, ул калды шул, калды читләргә. Минем кебекләрдә бардыр әле, бәхетенә юлын бикләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар төшләгән. Ни файдасын яра яңартудан, үстерсәген кем бар төшләгән.